сайын мәктәпкә барасы, өй эшләрен эшлисе булачак. Ой, кызлар, минем сезгә бүләгем бар. Менә бу ручка, андый-мондый дәфтәрләрегездә язган вакытта хата җибәрсәгез, шушы ручка момент хаталарыгызны бетерәчәк. Эксклюзив ручка, беркемдә дә юк. Пожалуйста. Рәхмәт инде. Тик бу ручка барлыгын без булай да белә идек. Бүләкләр өчен рәхмәт, Рамил абай. Ә без тапшыруны башлыйк. Тапшыруның алып баручылары мин Рамил Шарапов. Мин Әминә Әхмәтҗанова һәм мин Нойлә Славина. Якынрак килеп утырыгыз. Башлыйбыз! Ой, хушлашыр вакыт җитте. Камила Данилова белән саубулашабыз. Уңышлар сиңа, Камилла. Кире әйләнеп кайтуыңны көтәбез. Эссе булып китте. Эссе инде. Бездә премьера бит. Каршы алабыз Җәмилә Асадуллина. Kuşlar kır, şırları tanışlar. Dik tuğan yanında kaderi tavışlar. Her genge tuğan yan bergene bergene. Киләсе йолдызыбызны каршы алабыз. Әй шул, каршы алабыз. Аслан Миргаязовның инде күптәннән мәктәпкә барасы килә, ләкин укырга түгел, классташлары белән күрешергә. Эх, шулай да көне булса иде ул.
basıp yayarsıp bir divretip bir ayaktan yığıp El yürek bit, gül yanına gül dibe Ciğer yalkınım kış etekine Durmuş ileri ise Yak yakada Türde o şimşirkenlerge İssinler eyde İssinler şiller eyde Durmuş ileri ise Yak yakada Türde dünyasını bozladı İssinler eyde İssinler şiller eyde Yok gerek mi nişikte Taramış bilen süzge süz kilerge Yakın dostlar köbek bir oturup Kileştirirge iyiydi joy tabıp Durmuş ileri ise Yak yaka Türde aşık jilkenlerge İssinler eyde İssinler şiller eyde Durmuş ileri ise Yak yaka Türde dünyasını bozlatıp İssinler eyde İssinler şiller eyde Dünyasını bozlatıp İssinler eyde İssinler şiller eyde Emine Nezire Gibadullina bik yakşı okuşup. Әлгі Шынкижайкіні ол бей көп китап оқыған. Демек, сен мәктәпті 100%-қа әзір. Sondu kaşlı moğaları Doğa konğan nariken Kızlarımız taşıp eşli Bigre konğan nariken Kızlarımız taşıp eşli Bigre konğan nariken Şiyelегенде Şiye motoralsı Ola yağmur sibelегенде Şiyeli tavitege Şiyeli tavitegende Bir yol edip gidelim Yügrüp düştüm Sular içtim Tışkın doğum şiyeli Kızarıp kana kilesin Gımırlıke kilyemi Kızarıp kana kilesin Gımırlıke kilyemi Şiyelегенде Şiye motoralsı Bola yağmur sibelегенде Şiyeli tavitege Şiyeli tavitegende Bir yol edip gidelim Yügrüp düştüm Sular içtim Su basa ki bükeni Kitap vakti Haklı Tigiz gımır ikeni Kitap vakti Haklı Tigiz gımır ikeni
Шиялы тауы тәге, шиялы тауы тәгендә бір yol итеп китәле. Айдина Хабибуллина әле 5 яшьтә генә. Hey, оқырға барырға әлі иртәрәк сиңа. Айдина инде укый, саный белә. Балам дия бізні қадірлі бұстырысын. Әйма бір сені бәккайым қозлар дия құрмасын. Әй әбейім әбәккайым қияшқы бәккарың. Сәлемәтлік берсін хатыясын болсын өмірің. Әй әбейім әбәккайым қияшқы бәккарың. Сәлемәтлік берсін хатыясын болсын өмірің. Ие біздің нұры бетсі рахмет ясын өзіңе. Біз бәхеті әбәккайын сен болған үшін гіне. Әй әбейім әбәккайым қияшқы бәккарың. Сәлемәтлік берсін хатыясын болсын өмірің. Әй әбейім әбәккайым қияшқы бәккарың. Сәлемәтлік берсін хатыясын болсын өмірің. Әй әбейім әбәккайым қияшқы бәккарың. Сәлемәтлік берсін хатыясын болсын өмірің. Әй әбейім әбәккайым қияшқы бәккарың. Сәлемәтлік берсін хатыясын болсын өмірің. Сәлемәтлік берсін хатыясын болсын өмірің. Азалия Зарипованың мәктәпкә бик барасы килә. Ул классташларын сагынган. Азали, классташларыңа да матур жырыңны тыңлатырға онытма. Яратырга килдек без бу җиргә, яратмаган йөрәк яналмый. Яратмаган йөрәк йөрәк түгел, яналмаган йөрәк йөрәк түгел. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Яратулар буламай җиңел генә, күңелләренә мәң каты яралый. Тик барыбер яратырга кирәк, сагышларны
Naile, sözünü sana veririz. Оқушыларға нендей кеңешләр бирәсең? Дуслар, мин сезгә яратып, тәмен тоеп укырга киңәш итәм. Егеря, егеря, җиләк чыганда, кара кайлы урман буенда, син булырсың минем уемда. Salgın kötem sine şiberem, jire jilagim, kure jilagim, salgın kötem sine şiberem. Qaytıp kilsen urman yolundan, yegra, yegra, karşı çıkarma, temli jilak bilen söylerma. Jire jilagim, kure jilagim, salgın kötem sine şiberem. Jire jilagim, kure jilagim, salgın kötem sine şiberem. Qaytıp kilsen pışan üstüne, jırlı jırlı karşı kararman, ulaşı bilen karşı olurman. Jire jilagim, kure jilagim, salgın kötem sine şiberem. Jire jilagim, kure jilagim, salgın kötem sine şiberem. Jire jilagim, kure jilagim, salgın kötem sine şiberem. Amelia Fathiyeva 1 sentyabrga inda ko'pdandan әзір. Сыйныфташларын да бик сагынган. Әйдәгез үзен тыңлыйк. Садугачлы таллар иле акмамыктай тузганак, минем газиз ватаным син, шау чәчәкле туган як. Томан сарган үзәннәре, зәңгәр күзле күлләре, туганнан ук таныш алар, якын иттем үзләре. Туган ягы татар иле, мин бәхетле җирнең баласы, мин бәхетле. Үләреңә иттең юлдан, барысы да әллә
Amine, söylep jiber, biz seni tınlıyız. Оқушыларға нендей кеңешлер бересің? Яхшы итеп укырга, укытучыларны тыңларга һәм дәресләрне калдырмаска. Күзләреңә ямсан бер мизгелгә, була кайтып алачакка. Анда канатлы хыялларың шаян җиледәй каршы ала. Һәр чакның соң чакларымда кабат кайтам хыялларга. Алы килеп Төсне ачыкларга бизәп, күз яшьләрең йыламаюга. Барлык тылсым бар да ерак түгел, барлык тылсым бар безнең кулыда. Син дә монсу чакларымда кайт кунакка балачага. Алы килеп там тамшалар бар сагышларны. Бар сагышларны юа. Нинди җылы, гаҗәеп балачак дөньясында. Алы килеп тамшалар бар сагышларны юа. Нинди җылы, гаҗәеп балачак дөньясында. Алы килеп тамшалар бар сагышларны юа. Нинди җылы, гаҗәеп балачак дөньясында. Алина Фахруддинова быел беренче сыйныфка бара икән. Котлыйбыз сине. Уңышлар сиңа. Сандугач тутайым, телен ничек утайым. Сары сандугач тутайым, телен ничек утайым. Сандугач күгәршен, гөлләр үскән күрәмсен. Сандугач күгәршен, гөлләр үскән күрәмсен. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек унтайым. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек унтайым. Сандугач күгәршен, гөлләр үскән күрәмсен. Сандугач
Әминә һәм Әмирә Гыйльмановлар укырга әзер. Яхшы билгеләргә генә укыгыз. Тикшерәчәкмен. Рамил абый гел шулар шаяра инде. Ишеттегезме кызлар? Лияна Гафиятуллина 1 сентябрь линейкасында җырлыячак. Шәп, Лияна классташларын бик сагынган. Бик тиздән күрешәсез. Кайдан гына булсам да, сине сагынам, сине яратам. Минем гүзәлем, Казаным, Казаным. Кишләр җитә урамнарда, көмештә як нур ята. Кичке Казан күңелләрдә якты хисләр уята. Кайдан гына без килсәк тә, уанып каршы алдым. Күпме яшьләр үз бәхетен синдә тапты. Казаным, Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, тарих үткәннәрен, ак бәхетләр көткәнен. Туган телем
Аңайым түрінде сүйім бекем монарасын күміш нұрда қойына Қазаным нұрлы жырлы қала кешке утвар яндыра Қазаным сірлі жанлы қала көңілім аңландыра Қазаным, нұрлы жырлы қала кешке утвар яндыра Қазаным, сірлі жанлы қала көңілім аңландыра Қазаным, нұрлы жырлы қала кешке утвар яндыра Қазаным, сірлі жанлы қала көңілім аңландыра Ең қызықлы тапшырулар, ең қайнар жаңалықтар. Бары тек YouTube каналында һәм сайтта. Инстаграмда һәм ВКонтакте төркемендә язылыгыз. Так, қызлар, біз бір нәрсені де ұнытмадық мұ? Жеңішіне айтасы бар Амиль абай. Башта барлық қатнашчыларны еске алайық. Әркімге туған ян біргәне сен туған жерінің қадірін білгәне әркімге туған ян біргәне Тормыш жиләре исә яп-якка үтә-тертә Ашып җиргәннәргә исеннәр әйдә Исеннәр җилләр әйдә Шияләгәндә Шия мотурылсы була яңгыр сибәләгәндә Шияле тау итәгәндә Бер ял итеп китәләр Әбәкәем кояш кебек карың Сәламәтлек берсен Ходаем булсын һәмерең Яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне. Бернигә дә карамый,
Olar yandıra Kazanım sırlı canlı kala Tüngeli bağlandıra Milina Hayrolina maktabning büyük sog'ingan. O'qiysim keladi u. Milinочка, oşıqma, o kan kelib jetdi. Sen akirtingni o'qirga azranatir. Biz sening jiringni tinglaymiz. Так, Балалы Солянка dersi tamam. Sizge oşadımı, dostlar? Mine büyük oşadı. Edeki stağın bir deresi Yok. Bugün yeter. Ben sizge tileyim şunu, oku yolunda ko'p beshiller olırız, değil mi? Haliga biz sog'lashir vaqt yetgandir. Bugün de o'qituvchilar men Noila Slavina, men Emine Ahmedjanova. Men abig'iz Ramil Sharapov bo'ldim. Sog' bo'linglar.